Эфирда яңалыклар вакыты студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Балыкчылар боз сыный. Белгечләр балыкчыларны кышкы балык тоту сезонын тәмамларга чакыра. Выходить на лед категорически запрещено ввиду того, что представляет реальную опасность. Иске шыдарлык түгел. Гафиятуллин урамындагы йортта яшәүчеләр түзүк булмаган канализация аркасында яңадан чаң суга. Килеп керү белән подъездга сосыйс борынга килеп бәрелә. Аннан соң уже төнне дә, көндез дә сутка буена, круглый сутка буена. Кайда яшәргә? Әлмәт гаиләсе судта үз хокуклары өчен көрәшә. Однако личность собственника квартиры номер 75 нам неизвестна. Прошу привлечь в качестве соответчика собственника квартиры 75. Кышкы балык тоту сезоны һаман да ябыла алмый. Балыкчылар бу сынауны, коткаручылар балык тотучыларны күзләүне дәвам итә. Кичә гадәттән тыш хәлләр һәм Эчке эшләр министрлыгы хезмәткәрләре, экология һәм төзекләндерү департаменты вәкилләре белән берлектә шәһәр су саклагычына чираттагы балык тотучыларны кисәтү максаты белән рейдка чыктылар. Тикшерүнең ничек узуы хакында алдагы минутларда. Летом потом придете, когда с берега будете ловить. Соңгы атналарда районда нормадан жылырак һава торышы саклана. Бу структурасының үзгәрүе һәм аның аша саркып торган су участоклары күзгә күренеп тора. Шуңа да карамастан халык сулыкларга чыгып, үз гомерләрен куркыныч астына куюларын дәвам итә. Рейд вакытында тикшерүчеләр 2 балыкчыны ачыклый. Бу юлы аларны фаҗигадан коткарып кала алалар. Әмма вазгыять һәр вакытта да булай уңышлы тәмамланмый. Мәсәлән, атна башында Татарстанда боз астына төшеп 3 балыкчы һәлак булган. Менделеевскта 73 яшьлек Ират Батыуля. 2 балыкчы Менделәдән 9 чакрым ераклыкта да хәлак була. Тагын бер үлем очрагы ел көннәрендә Лаиш районы Атабай авылы янында була. Белгечләр инде 2 атна балыкчыларны кышкы балык тоту сезонын тәмамларга чакыра. Не трясись. А что мне бояться? Ну, провалиться же можно, а вы один. Не надо фотографировать. А поймали много рыбы? Одного окунюшку поймал. А сколько рыбачили по времени? Бер-ике балык өчен үз гомереңне куркыныч астына куярга яки кышкы балык тоту сезонын киләсе кышка калдырыргамы икәнен балыкчылар үзләре хәл итә. Язмышларын сынарга яратучыларның һәрберсенә дә коткаручы куеп булмый ди белгечләр. Эти люди какие-то непонятные мышлением, они не поддаются воспитанию. Гадәттә коткаручылар карамагында санаулы мизгелләр генә. Әгәр дә кеше боз астына китсә, аны тере килеш чыгару өмете юк диярлек. Выходить на лед в данный момент запрещено. Хәзерге вакытта бозга чыгу бөтен Татарстан Республикасы буенча тыелган. Кызганычка каршы балыкчылар бу кагыйдәләрне соңга да сукмый. Көннәр күптән җылытты, күп җирдә инде боз өреп су урыннары да күренә. Шуңа күрә бозга чыгу катгый тыела. Бу кеше гомере өчен реаль куркыныч тудыра. Поэтому выходить на лед категорически запрещено ввиду того, что представляет реальную опасность. Алсу Нуриева, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Язгы ташу белән бәйле вәзгыять. Администрация матбугат хезмәте хәбәр итүенчә, районда язгы ташу торышына мониторинг тәүлек буе 7 вакытлы гидрологик постта алып барыла. Оператив мәгълүмат гадәттән тыш хәлләр министрлыгына даими килә. Хәзерге вакытта Дала Зәе елгасында су биеклеге 14 см тәшкил итә. Бу кичәге күрсәткечтән 9 см түбәнрәк. Әлмәт районында вәзгыять тотрыклы һәм оператив хезмәтләр контролендә. Тәнкыйди нәтиҗәләр теркәлмәгән. Гидромет үзәк мәгълүматлары буенча елганың үзәненнән чыгу куркынышы юк. Гафиятуллин урамындагы 5 катлы йорт янындагы сосы ис җирле халыкка тынычлап яшәргә ирек бирми. Узган чыгарылышларда без бу хакта сөйләгән идек инде. Бер айдан артык вакыт үтсә дә, вәзгыять үзгәрешсез кала. Ярты гасырлык тарихы булган бинаның подвалында атна сайын диярлек канализация кыйлары тулып, сулар аган. Җаваплы оешмадан хәбәр ала алмыйча, күп фатирлы йорт яшәүчеләре янә безнең телекомпанияга мөрәҗәгать итте.
Бу подвалда керекле әйберләрне саклау гына түгел, бирегә керү дә кыен. Махсус аяк киеме кияргә кирәк. Гафиятуллин урамдагы 3нче йортның техник бүлмәсенә даими рәвештә төрле сулар агып тора. Подвалдан чыккан сасы ис халык тормышына шактый уңайсызлыклар китерә. Хуш исләр подъездда да, хәтта соңгы кат фатирларда да бар. Беренче катта фатир алу бәхете татыганнар аеруча газап чигә. Алар арасында Эльмира Камалова. Әлеге йортта яшәүенә тиздән 2 ел була. Фатиры беренче этажда. Тынычлап ашый да, йоклый да алмыйм ди ул. Һава җитми менә, йоклаганда һава җитми, авызга ниндидер тәм исе килә. Беренче этажда особенно килә инде. Килеп керү белән подъездга сосы ис борынга килеп бәрелә. Аннан соң уже төнне дә, көндез дә сутка буена, круглый сутка буена. Кыюларның тыгылуы еш барлыкка килә. Подвалдагы су гомумән кибергә өлгерми ди яшәүчеләр. Алар киләчәктә су йортның нигезенә дә зыян китерер дип борчылалар. Киләләр, колодецларны откачивать итәләр, но ул вакытлыча гына, запах ис һаман бетми. Вакытлыча гына реакция була, каядыр язгачтын, хәбәр иткәчтен. Булай килеп, ныклап ремонт ясаучылар күренми, килмиләр. Зима, мороз, у нас парит в подъезде, окна все в подъезде мокрые, потные, поэтому когда в подъезд заходишь, это парение все поднимается наверх. Это вот как раз-таки канализация. Алсу идарәче компаниясе вәзгыять белән таныш һәм һәр вакыт яшәүчеләр белән элемтәдә. Әлмәт водоканалга алар оператив рәвештә заявка җибәрәләр. Әмма җаваплы оешма тыгылган куены чистартуга тиз арада керешми. Белгечләр билгеләп үткәнчә давление астында заглушкалар бәреп чыга һәм канализация сулары подвалга эләгә. Так как данные колодцы находятся на балансе. Бу кыюлар ресурслар белән тәмин итүче оешма балансында тора. Закон буенча алар авария очрагында әлеге кыюны 4 сәгать эчендә чистартырга тиеш. Бу закон ресурслар белән тәмин итүче оешма тарафыннан үтәлми. Мәсәлән, менә бу йорт кыюсы җомгадан бирле тулы килеш тора. Ресурсоснабжающая организация. Например, вот данный дом стоит с пятницы. Кыюдагы тыгылуны битергәннән соң подвалдан су суырту, киптерү һәм санитар эшкәртү процедурасын үткәрергә кирәк. Моңа якынча 1 ай вакыт китә. Ләкин белгечләр билгеләп үткәнчә алар вәзгыятьне төзәтергә дә өлгерми, кыюлар яңадан тула. Светлана Захарова Алсу идарәче компаниясе территориясендә тулы кыюлар белән бәйле вәзгыятьне кискен дип атый. 17 мартка 41 кыю тулы килеш тора. Идарәче компаниянең Әлмәт водоканалга язган күп санлы гаризалары һәм хатлары җавапсыз кала. Без белгечләрнең заявкаларга нинди вакыт эчендә җавап бирергә тиешлеген, даими кыю тыгылуның нәтиҗәләрен бетерү өчен нинди чаралар күрү планлаштырыла һәм озак вакытлы перспективада проблеманың ничек хәл ителәчәген ачыкларга тырыштык. Әмма проблема буенча ачыклык кертү вәгъдәсеннән тыш без башка җаваплар алмадык. Материал чыгу вакытына Гафиятуллин 3 адресы буенча кыюларны чистартканнар, әмма калган 40 кыю һаман тулы килеш тора. Алсу Нуриева, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә яшәүче гаилә җавапсыз кешеләр аркасында бүген үз фатирында тора алмый. Моннан тыш әлеге гаилә дә бикетә. Аларның фатирында яшәү узган елның 28 октябреннән мөмкин түгел. Суд эшне кулланучылар хокукларын яклау турындагы закон нигезендә карады. Вакыйга турында тулырак хәбәрчебез Алсу Әхмәтҗанова белеп кайтты. Стенада дымлы абойлар, идәндә ламинат күпергән. Шулай ук ванна һәм бәдрәф бүлмәләре ишекләренең аскы өлешләре су тиюдән күпереп тора. Әлеге картинаны фатир хуҗалары 2024 елның 28 октябрь көнне төшке аш вакытында өйләренә кайтып кергәч күрәләр. Хуҗалар әйтүенчә, аларны өске каттагы фатирда яшәүчеләр суга батырган. Зыян күрүчеләр идарәче компанияга фатирны су басудан килгән зыянны каплау өчен судка мөрәҗәгать иткәннәр. Однако личность собственника квартиры номер 75 нам неизвестна. Прошу привлечь в качестве соответчика собственника квартиры 75. Судта билгеле булганча, тикшерү барышында су басу якынча 13 сәгатьтә булган. Сәбәбе ачыкланмаган, чөнки фатир хуҗасы су басуны мөстәкыйль рәвештә төзәткән. Идарәче компанияга гомуми йорт баганасын сүндерергә гариза бирмәгән. Эксперт фикере буенча, китерелгән зыянның бәясе 222 400 сум тәшкил иткән. Проживаете? Проживаю пока село Павел, Советская 4, так квартира жить. Эштә катнашучы калган кешеләрнең суд утырышына килмәве сәбәпле суд эшен карауны 15 апрельгә кичектерделәр. Алсу Әхмәтҗанова, Рамил Базартинов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
18 март бүтін еліміз бойлап Қырымның Россияға қошылу күнін белгілеп өттілер. Бұл ойдан қалабызда да түрлі шаралар ұйыштырылды. Мисал үшін 12 мектепте Қырым Россия тарихында есімлі патриотик сағат узды. Бұл хақта толырақ Алсу Нуриева материалында. Это играло огромнейшую роль в те годы, 11 лет назад. 12 мектеп өлкән сыйныф укучыларының иртәсе патриотик сәгатьтән башланды. Ватанны саклау һәм иминлек нигезләре дәресен укытучы Рәфис Ямалтдинов территория үсешенең тарихи юлы, халыкның күп милләтле составы, мәдәни күптөрлелек һәм башка кызыклы мәгълүматлар турында сөйләде. Шулай ук 11 ел эчендә республикада сәнәгатьнең актив үсүен, уңайлы иҗтимагый киңлекләр һәм социаль объектлар булдырылуын билгеләп үтте. Построили огромный мост, вы знаете, да, через Керченский пролив. 19 километров. Он лучший в Европе. Да? Построили огромную больницу. Построили гидроэлектростанцию. Построили очень много детских садов, школ. Ярослав Осетров 8-нче сыйныфта укый. Ил буйлап сәяхәт итәргә яратучы егет. Киләчәктә маршрут планына Кырымны да кертергә җыена. Аеруча Артек балалар лагере кызыксындыра аны. Мне эта лекция очень понравилась. Сегодня Бүгенге очрашу миңа бик ошады. Артек лагере турында белдем. Аның илдә популяр булуы аеруча кызыксыну хисе уятты. Анда алдынгы укучылар, музыкантлар һәм башка актив балалар ял итә икән. Мин гомумән сәяхәт итәргә яратам. Кырымга да барармын дип уйлыйм. Я очень люблю путешествовать, и, конечно, хотелось бы мне туда съездить когда-нибудь. 11 ел элек бу көн ил тарихына мөһим вакыйга булып керә. Россия эчендә дә, аннан читтә дә киң резонанс уята. Мәктәптәге очрашу тагын бер кат Кырымның Россиягә кушылуы гражданнарның бердәмлеген һәм патриотизмын, шулай ук тарихи хәтернең мөһимлеген ассызыклый. В 2014 году, когда соединились... 2014 елда Кырым өчен ярым утрау тарихында яңа бит ачылды. Без хәрби кешеләре бу яңалыкны шатлык хисе белән кабул иттек. Кырым кире безнеке булуы дулкынландырды. Шул вакыттан илебездә 140 мең кешегә күбрәк була. Бу Россиянең демографик вазгыятендә дә зур роль уйный. Это стало на 140 тысяч человек больше. Это огромно играет демографическую ситуацию в России. Кырымның Россия мәдәни киңлегендә аерым урын алып торуы һәм инфраструктураның төп объектлары турында катнашучылар фильмны караган вакытта да белделәр. Мне захотелось сам побывать в той природе. Киноны карагач минем ул искитмәле табигатьне үз күзләрем белән карыйсы килә башлады. Ул атмосфера кызыксыну уята. Аеруча миңа Керчь бугазы аша ясалган күпер ошады. Ул Европада иң популяр күпер булып санала һәм аның озынлыгы 19 километр икән. Бу бик мавыктыргыч фильм булды. Это было очень интересно и познавательно. Спасибо большое. Икенче кат фойесында Кырымның истәлекле урыннары буенча онлайн экскурсия оештырылган иде. QR-кодны сканерлап укучылар төрле видеороликлар карый алды. Алар өчен Воронцово сарае, Джур шарлауга, Карлыгач оясы һәм республиканың башка урыннарына виртуаль сәяхәт әзерләнгән иде. Кырым Республикасы һәм Севастополь шәһәре Россия Федерациясының 84-нче һәм 85-нче субъекты булып теркәлә. Җирле халык бүгенге көнне бәйрәмчә ял итеп үткәрә. Алсу Нуриева, Рамил Базартинов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Біз бүйік жеңуге кетірген 1945 елні еске алуны дәвам етеміз. 1945 елның 19 марты 1367 суғыш күні. Бұл күнні Ирак Күншығыш фронты составынан юғары башкомандование ставкасында ойсынушы Деңгіз бойы ғаскерлері группасы бүлініп шыға. Үшінші Украина фронтында Совет ғаскерлері дұшманның 6-шы танк армиясын қомапаларға ұмтылып, Венгриядегі Веспрем шәһәрі юнәлішінде хүжімні үстірелер. Қызыл байрақлы Балтик флоты авиациясы дұшманның 7 транспортын һәм бірнеше хәрби крабын юқ ете һәм зорарлы. Барлық фронтларда немецларның 115 танкы һәм үзгерешле орудиясы юқ етілі. Дұшманның 116 самолеты бәріп түшірілі. Жеңуге 51 күн қолы бара.
Башка темаларга 13-16 март көннәрендә Казан шәһәрендә Шәһәрләр лигасы республика форумы узды. Анда республиканың барлык почмакларыннан яшьләр иҗтимагый оешмалары вәкилләре җыелды. Форум кысаларында һәр шәһәр эшчәнлеген яклау үткәрелде. Анда катнашучылар үзләренең инициативаларын, проектларын һәм казанышларын тәкъдим иттеләр. Киренке көрәш нәтиҗәсендә Әлмәт шәһәре студентлар лигасының яшьләр бүлеге Түбән Кама, Чаллы, Алабуга, Бөгелмә, Лениногорск, Яшелүзән, Чистой шәһәрләре арасында җиңү яулады. Бу бүләк шәһәребезнең һәр студентының казанышы. Бар тик уртак тырышлыклар гына мондый югары нәтиҗәләргә ирешергә мөмкинлек бирде дип белеште Әлмәт шәһәре студентлар лигасы рәисе Жибек Айтбекова. Һәм тагын бер мәгълүмат. Төзекләндерү объектлары өчен бөтен Россия тавыш бирү өчен волонтерлар җыю башлана. Волонтер булып 14 яшьтән башлап Россиянең һәр гражданы була ала. Волонтерлар халыкка 21 апрельдән 12 июньгә кадәр узачак тавыш бирү турында хәбәр итүдә төп роль уйнаячак. Алар гражданнарга тавыш бирү процедурасын ачыкларга һәм үзләрен ошаган төзекләндерү проекты файдасына сайларга ярдәм итәчәк. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк, тавыш бирү кысаларындагы волонтерлык эшчәнлеге яшьләр һәм балалар милли проекты максатларына туры килә. Волонтер булу өчен сылтама буенча теркәлергә кирәк. Үз шәһәреңне яки бистәңне яңартуга үз өлешеңне кертергә телисең икән, бу мөмкинлек нәкъ синең өчен. Бүгенгә шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.